6 минут екен не барысы. Шуңа айтасы килә. Менә карыйм да күрдегез ничек тип-тигез бездә. Менә Истанбулга барасың, анда шундый ниләр бар инде, менә нәрсә дип атарга инде шул менә шу сеткада эштә уйныйлар. Анда хатта шулай шуқыр тау. Шуңа күрә алар тырышалар инде шуқырда шундый бер сетка белән куршап куерга үтеп барасың, ашка карасаң, шунда гел уйнап утыралар футбол я нәрсә. Мин дә шул теге Истанбул шәһәрендә бер елны барган идем. Теге безнекеләр киттеләр инде нигә Македониягә, миңа виза вакытында эләкмәде. Шуңа күрә мин калдым инде. Бер заман мин барып кайттым инде теге анда Ялова шул ягында шуны бер кайнар сулар, шунда бардым. Татарларга теге кызганычка каршылар мәрхүм инде музыкантлар, алар профессор дип атап йөрдем инде. Шуны айтасы килә. Бүтән вакытта инде мин тордым мәчеттә. Анда ни кунак иттеләр мине, хатта Монголиядан килгәннәр монголлар ислам дин кабул иткән һәм казак малайлары. Шунда алар мине капкасына куйдылар да футбол уйныйлар. Абый ди, ага диме, турды, шунда ди капкага ярым әйтәм. Мин тик уйный белмим. Шуңа да миңа әйттеләр, бераз беләсең икән. Мин әйтәм, юк, азрак тәҗрибәм булды инде балачакта. Мин инде хатта ни Ташкент ягында шул бер ярты җәй уйныйдыр. Мин әйтәм, шунда футболны Үзбекстандагы бер үзбәк нинде кышлагында шунда шуңа күрә бераз тәҗрибәм бар икән дидем. Шуны айтасы килә. Менә бездә кадерен белмиләр кешеләр. Әгәр дә бу таулар булса, менә бу шатланып, менә монда элекме, хәзерме әйтәсе килә. Элек булса, ул бәлки күбрәк булырлар, улакта ничектер шатланыр яллары. Хәзер менә күрдегезме? Көне матур, киче матур, халык бик ашыкмый монда. Инде күз туя, күп нәрсәне, мәсәлән, яшереп куй бер нәрсә ризыкны син. Күрсәң ашап куясың. Гүл күз алдына ята, ашыйсы килми. Мин әйтәм, элек менә мин нинди бәхетле кешеләр икән, әйтәм, мәсәлән, инде нәрсә җимеш диләр инде бездә фруктны шул теге җимеш бакчасында имеш безнең авылның. Соңдан инде мин 10нчы классны, 9нчы класс тамамлагачмы, 9нчы класс бәлки тамамлагачмы, әле 8нчы тамамлагачмы, шунда әти мәрхүм ул вакытта теге пенсия чыкты да, аны кушканнар шунда эшләргә караучы булып. Ул мине шунда куйды. Инде мин йөрим, алмалар тулып тора, ашыйсы да килми. Хатта мин мәктәптә укыганда безгә язылыларга онтадыр, әйтмидер әти мәрхүм. Шунда ранеткалар ятадыр аяк астында. Мин аны шул кызганып китәдер, әйтәм, менә ранетка ашыйсы килә. Чөнки организм тели бит ул төрле витаминнар, шайтасын килә. Ул карбызда менә уйлыйсың, менә монда кайтырым туган якка, анда бездә райцентр район үзәгендә мәсәлән бер абзыем двоюродный анда карбыз үстерә. Шунда уйлыйсың, көн буена ашап ятырын. Юк, менә ул анда барасың, бер ашыйсың, ике ашыйсың, күз туя да ашыйсы да килми. Ул менә моннан кибеттән аласың, берәмләп туя алмыйсың, ашыйсың да ашыйсың карбызны, я кавынны. Кавыннар инде бик яхшы инде, анда колхозница дигән бик яхшы. Кызганычка каршы менә Казакстаннан әллә каян китерәләр, шуны төстүбә, ягъни шул Соль Илецдан китерергә булмый. Менә бездә шундый логистика бик ашакы инде. Менә теге кызлар ди, матур ди, яхшы ди, каян ди, усал хатыннар килеп чыга ди. Ул менә тормышта кешенең теге кайгылары булмаса, кешенең теге нитми, кайгы булса, ул кеше урысча әйтмешли матереет, усалланып китә, тормыш авыр булса. Менә мин сезгә әйтәсе килә, монда бер бистә бар, Орловка дигән, анда бер әби вакытында продаю молоко казинный дип, обращаться Орловское колесо дип хаталар белән язган. Мин шуны елмаеп шуны әйткәнем. Бардым инде, сөт ала башладым. Ул бабай юаш, әбисе бераз усалрак. Инде бер вакыттан соң барсак, без бер хәсрәт белән шунда янына өенә. Ул теге әби вафат булган икән. Инде мен әйтәм, бу бабай юаш булган дигән, бабай усалланып киткән. Чөнки нәрсә, тормыш усалландыра, кеше төрле кайгы, хәсрәт, проблемалар башына килеп төшә. Шуңа күрә кеше ни усалланып тормышта шулай үзгәрә башлый. Шул кызлар да алар башта теге урысча әйтмешли беззаботный, алар йөриләр. Хатта барысы да шундый яхшылар, менәзләре яхшы, шундый елмаеп нитеп торалар, ягымлы диләрме татарча. Соңыдан инде алар тормышка кергәч, инде алар авыр хәл булса, шул усалланып китәләр инде.
әйтәләр бит, ни авыр чакта кешене белеп белә, теге мәсәлән, нидә баралар, корабларда хатта yüзәләр, шул авыр чак, я шторм, я нәрсә, бу чакта кешене күренә дә, менәзе нинди, аблай күренми ул ди. Шулайдыр, хактыр бәлки. Бит менә алар бер-берсен кулыннан тотышып йөриләр, ул чакта бит алар алай түгел инде. Проблемалар юк, асыңдан тормыш та инде килеп чыга инде. Катлаулы мизгелләр, шунда һәр кайсын менәзе күренә инде, шунда ызгышлар башлана, кырылыш башлана инде, шунда ни инде бергә утырып теге урысча әйтмешли, нет, чтобы на весла сесть и грести, алар раскачивают, урысча әйтмешли, раскачивают лодку, шуңа күрә гаиләләре бозыллап, нитеп алар инде берсен-берсеннән китәләр, аерышалар. Яри, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән-сау торыгыз.